Чираттагы кытлау сәләмен без Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Бакиева Мәрьям Алимҗан кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Мөнирә Юсуповна, яраткан тормыш иптәше Иршат Калимуллович, кызы Гөлшат, улы Айрат, сеңлесе Рәшида Алимҗановна, җизнәсе Рушан хәзрәт, уллары Ринат, канигәче Наиля Калимулловна, тормыш иптәше Фәрит Мөдәрисович, канигәче Румия Калимулловна, тормыш иптәше Рәфат Җәннәтханович, каенабысы Наил Җиганшевич, тормыш иптәше Гөлнур Камиловна гаиләләре белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, канәгать булу язмышымнан синең ярдәмең аркылы. Тик синең тырышлыгың белән безнең тормышыбыз тулы. 2 татлы балабыз, кызыбыз һәм улыбыз бар. Рәхмәт сиңа, кадерлем, барысы өчен дә. Инде 33 ел без бер-беребезгә нык терәк, таяныч булып гомер кичерәбез. Син бер зар чыгармыйча, минем әти-әниемне тәрбияләп, аларга хөрмәт күрсәтеп, соңгы юлга озатканчы гомер кичердең. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Шундый акыллы, тырыш, игътибарлы бала тәрбияләгән өчен бүген бәйрәмең көнендә әниеңә дә олы рәхмәт җиткерәсем килә. Без барыбыз да сине яратып, хөрмәтләп яшибез. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-не дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер юлларыннан терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен. Яратамын сине, бәгырем. Гомер буе бар җанын, тәнен, хәлен, сөюен, вакытын безнең өчен кызганмый яшәгән фәрештә безгә 55 яшь тулды. Ышанып та җитә алмыйбыз. Бәйрәмең көнендә җилдәй синең яннарыңа очып барып, салкын яз башында назлап аласы иде. Чакрымнар ераклыгы гына бераз туктата. Ләкин безнең аеруча яратуыбызны син барыбер белеп һәм сизеп яши торгансыңдыр, әнкәй. Кадерлебез, бер елмаеп алып безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моң-зар булса, киңәшеңне биреп юатасың. Туры юл күрсәтеп, алга атларга көч бирәсең. Юбилеең белән котлап, кояштай озын гомер телибез. Һаман да безнең өчен янып яшәвең өчен рәхмәт, җаныбыз. Ләкин азрак үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әниебезне юбилей белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эче, тышы ялтырый. Балалары өчен һаман җанын биреп калтырый. Кызы белән сөйгән улын үстереп кеше итте. Сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер көзләре җитте. Карыйбыз да, ышанмыйбыз, бик яшь син күренәсең. Үткән елларыңны күргәч, бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз юбилей белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда әниебез бар дибез. Хөрмәтле Мәрьям Алимҗановна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлегем таңында кабынған бер йолдыз, мәхәббәт илендә түгелмен мин ялгыз. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы, барысы. Күңелем аккошы булыйкчы гөл бергә. Атлыйкчы янәшә бергә без гомергә. Син минем язларым,
Şatlığının barısı Bir tükelep jıyıla turmuşta bit bəxit Yanda seni tuyul Üzüde bir rəxət Sen minin yazlarım Sen minin nazlarım Sen minin canımın yartısı Sen koyaş, sen ayım Turmuşumның jayı Sen bəxit, şatlığının barısı